Исәнмесез? Сіз Татарстан 24 каналында полиглот тапшыуын қарайсыз. Сізнің білән мин Гөлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшыуда көндәлек тормышта еш кулланыла торган матур сүзне күзәтү ясарбыз. Кемдер нәни шатлыктан да елмайып көлә белә. Ап-ак кар бөртегендә дә матурлык күрә белә. Нәрсәгә дә булса, яисә кемгә дә булса сыклануыбызны матур сүзе аша белдерәбез. Әйе, матурлык һәр адымда, аны күрә белергә генә кирәк. Шулай да без бүгенге көндә матур сүзен урынлы кулланабызмы? Матур татар теленә 15-16 гасырда гына Себердән килгән сүз дип яза Рифкат Әхмәдиянов. Тува телендә мадыр, матыр, Алтай телендә маттыр, Хакас телендә матур, батыр, баһадир сүзеннән. Охшаш яңрашлы сүзләр Чуаш, Мари, Удмурт телләрендә дә бар. Идел регионына бу сүз татар теленнән таралган. Әйтик, үзбәк, төрек телләрендә матур сүзе юк. Аларда шәрык алмалары гүзәл, латыйф, ширин сүзләр актив. Татар һәм башкорт телләрендәге матур әдәбият термины ихтимал үзбәкләрдәге гүзәл әдәбият сүзенә иярүдер. Ләкин бу сүз үзбәкчә-русча сүзлектә искергән дип искәртелә. Аларда инде күптән нәфис әдәбият дигән термин урнашкан. Нәфис әдәбият сүзе Бакый Урманчы язмаларында 1983 елларда очрый. Сәнгать әһеле бу очракта матур сүзнең урынсыз һәм ясалма булуын ачык тыймлаган. Матур сүзе матбугатта һәм сөйләм телендә кирәксә кирәкмәсә дә кулланыла торган көпшәгрәк мәгънәле бер дежур кәлимәгә әйләнеп бара, шымарып, таушалып бара дияргә мөмкин. Ни уңай, ни тискәре мәгънә белдермәгән һәм кая барсаң да шунда барып була торган гыйбарәләргә тукталып битик. Матур гына яшәп яталар. Матур гына эшләп йөри. Миркасым Госманов бу сүзнең грамматика дәреслекләренә дә үтеп керүенә игътибар итә. Һәм ул булай дип яза. Һәрбер кагыйдәдән соң мисал рәвешендә китерелә торган җөмләләрнең һәр 3-4-нчесендә диярлек матур сүзе очрый иде. Матур сүзе башкорт телендә хәтта тәмле мәгънәсен алган. Әйтик, башкорт теленең диалектлары сүзлегендә мондый мисал бар. Матур чәй эчтек. Кыскасы, бу сүз матурлыгын һәм конкретлыгын җуйган сүзләр исемлегенең башында тора. Хәер, гүзәл һәм шибәр сүзләрнең дә охшаш мәгънәләрдә йөргәнлегенә игътибар итсәк, артык гаҗәпләнерлек түгел. Әсәрдән мисал китерик. Өсте башы шибәр генә, яңа гына. Алдагы көзгә арыш шибәр булыр. Матур сүзен Габдулла Тукай да шактый мул куллана. Гүзәлсең син, матурсың син, матурсың. Һәр матурда начар якның берсе булгай. Нәрсә соң ул матурлык? Матурлык бик тирән мәгънәле төшенчә ул. Һәр кеше аны үзенчә аңлый. Беребез әйтик, матурлыкны табигатьтә күрә, аның матурлыгына сокланып карый. Икенчеләребез төп матурлык кеше күңеленең матурлыгы дип раслый. Кайберләребез исә матурлык ул беренче мәхәббәт дибез. Матур сүзен кешенең эчке дөньясы, күңеленә карата да кулланалар. Чыннан да, тышкы матурлык кына кешене бизәми. Күңеле киң, яхшы булган кешеләргә күбрәк тартылабыз. Татар әдәбиятында күпчелек әсәрләрдә шушы тема күтәрелә. Әмирхан Еникинең матурлык хикәясен искә алып үтик. Автор әсәр башында ямьсез күренешләр турында сөйли, ләкин соңыннан ямьсезлек эченә яшеренгән матурлыкны күреп сокланабыз. Төп герой Бәдретдин әнисенең ямьсезлегеннән, гариплегеннән, бабасының сукырлыгыннан, әтисенең мискенлегеннән дә уңайсызланмый. Ул бу кимчелекләрне бөтенләй күрми дә. Өйдәге бу мискенлекләр зур мәхәббәт астында күмелеп калалар. Шушы өй эчендәге хәерчелек, ятимлек эченнән чәчәк кебек бу гаиләдәге кешеләрнең үзара татулыгы дөньяга ям гүзәллек өсти. Әсәр ахырында шәкертләр нәкъ менә шушы матурлыкны күрәләр. Ямьсез түгел бит ул, матур бит ул, матур Бәдретдиннең әнисе дигән юллар һәркемне уйланырга мәҗбүр итә. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшыру сезнең өчен файдалы һәм кызыклы булгандыр дип ышанып калабыз. Матур сүзен урынлы итеп, тәмен белеп кулланыйк. Матур кеше дигән исемгә лаек булыйк. Мин Гөлүсә Сыңғатуллина сезнең белән сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр.